Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез, сез Дөнья студиясе тапшыруларын карыйсыз. Без инде сезне узган тапшыруларыбызда да бик актив ханымнарыбыз белән таныштырган идек. Бүген исә бездә кунакта Биектау районы Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе Гөлсинә Шакирова. Гөлсинә ханым, исәнмесез? Хәерле көннәр. Ничек хәлләрегез, ничек кәефләрегез? Рәхмәт, Аллаһка шөкер. Мен сезне бик актив ханым дип беләм. Әйтәләр бит безнең халыкта кичкенә дә төшкенә дип. Сезне менә җыеннарда да бик күргәнем бар еш кына. Сез һәрвакытта да ут кебек янып торасыз. Һәм инде сезнең районыгызда да бик күп башланган, менә сезнең районнан башлаган һәм башкалар шулны үрнәк итеп алган эшләрегез дә күп. Әйтегез әле, менә ни өчен менә Ак Калфак хатын-кызлар оешмасын җитәкләүгә алындыгыз сез? Менә бу сорауга җавапны булай дип әйтер идем мин инде ханым. Хәзер безнең конгресс каршында шушы Ак Калфак оешмасы олысы. Оешканнан соң инде төп максат булып аларның бит инде безнең республикабызда иң беренче республикабызның районнарында оештыру. Бүлекчәләрен булдыру. Бүлекчәләрен булдыру бу максат итеп куелган булган. Һәм шул чираттагысы безнең районга эләккән. Шушы Ак Калфак безнең районда шушы Ак Калфакны оештырыр өчен Кадри рәисенә үзе килгән һәм башкарма комитет җитәкчесенең урынбасары Ринат Рашитович яшькәштен кемне тәкъдим итәрсез икән дип сораган. Ринат Рашитович инде озак уйлап тормаган. Менә Мәмтәл дигән авыл бар. Шунда мәдәният йорты директоры Гөлсинә пашлый, шуның башка үтә кеше юк. Только шуны дигән. Кадри рәисенә бик аптыраган инде. Авылда яшәүче кеше, ничек район күләмендә оешмага җитәкче булыр икән дигән. Һәм шулай да каршы килмәгән, мине чакыртып алдылар, сөйләштеләр. Һәм менә шушы 5 ел элек шушы оешманы миңа тапшырдылар җитәкчелек итүне инде. Менә шулай итеп инде хатын эшли башладык. Курыкмадыгызмы? Юктыр дип беләм. Ни өчен? Чөнки мин инде гомерем буе мәдәниятте халык алдында, халык арасында, шунлыктан мәгәен мин курыкмаганмындыр. Менә сезнең районда бит бик матур безнең халкыбызның гырыф-гадәтләрен кайтару өчен, гомумән татар хатын-кызларына хас булган эшләрне яңадан торгызу өчен, менә җиләк җыю дип әйтикме, мунчага кайбер якта мунча себеркесе диләр инде. Кайбер якта тагын бүтән төрле атамасы да бар бит. Менә шул дөрес итеп шул кирәкле вакытында, ничек кирәк шулай җыерга өйрәткән. Менә шушындый матур чаралар, ул сезнең районнан башланып киткәннәре дә шактый, әйме? Менә бу башлангыч, ул бит инде кинәттән генә барлыкка килгән әйбер түгел. Аны эшләү өчен иң беренче чиратта син үзең шушы чараларның нинди булуын белергә тиеш. Син аның тәртибен белергә тиеш. Менә бу нәрсәләр сезгә каян килә? Мәгә мин үзем дә дәвани белән үскән. Кыз булганлыктан минем әзмә-күпмә шул дәвани әйткән сүзләре кулакка кирип калгандыр инде. Балам, менә шулай булырга кирәк. Идән себергәндә чүбеңне идән астына төшермә. Тәрбияләшә. Тәрәзә төбендә чүп калдырма, ярамый. Ишек төбеннән түргә таба себермә, шулай. Менә шушы ук, мәсәлән, җиләк җыю турында сүз алып бардыгыз сез. Дөрестән дә иң беренче җиләк җыю чарасы безнең районда булды ул. Элек бит инде әбиләр, әтиләр, әниләр эшкә киткәчтен бөтен авылның баласы әбиләр, бабайлар кулында калган. Һәм аларның бик күбесе шушы балаларны җыеп, җиләк вакыты җиткәч, җиләккә болын алып киткәннәр. Чикләүк вакыты җиткәч, яңадан шул ук балаларны җыеп берләшеп урманга чикләүк җыярга киткәннәр. Һәм менә шушы җиләкләр җыйган вакытта анда үзенә күрә бер әйтемнәр белән алар уеннар өйрәткәннәр балаларга. Мәсәлән, монда җиләк күп икән, аю буры юк микән? Менә шундый әйтемнәр әйтеп, һәм менә шушы максаттан балаларның үсеп килгән буынга да әз булса да кирип калсын дип, без шушында әйберне оештырдык. Һәм беләсезме, иң беренче оештырган елны бу бәйрәмне бәйрәм дип әйтәмсең инде инҗи ханым, чара дип әйтәмсең, безнең туры килде ул Рамазан аена. Көне буе Кадри рәисенең кунак итеп чакырдык. Мәдәният бүлегеннән, күрше авылыбызда безнең Ак Калфак оешмасының бүлекчәсе безнең районныкы бар. Аларның балаларын чакырып, шулай итеп зур әйбер үтәрдек. Һәм кичке якта, Рамазан аенда шушы җыган җиләкләрне иләргә кирип, ураза тоткан һәм авырып яткан әби-чәбиләрнең иләренә кирип аларга күчтән әшетеп беләшеп чыктык. Инҗи ханым, беләсезме, сез аларның җылаганнарын,
Сез аларның күңелләренең күтәрелгәнен әй балалар, әй балалар, әй балалар дип әйтәләр дә сүзләрен әйтә алмыйлар. Җылыйлар. Менә юк кына бер караганда, менә юк кына бер җиләк. Гади гына буланда үскән табигать биргән бүләк, ризык. Әмма әбинең, авыру кешенең яки ураза тотучы кешенең ничек күңеле булды. Һәм шул ук көнне ир балаларны да үзебез белән алып чыктык. Кыз балалар җыйдылар җиләк. Ир балаларга бер абзый өйрәтте мунча себеркесе җыярга. Балалар, ир балалар киттеләр урманга, кызлар калды болында. Һәм тегеннән кайткан себерке ботакларын, агач ботакларыннан себеркене шушы абзый аларга менә җегетләр менә булай итеп куярга кирәк, менә бусын булай итеп куярга кирәк, менә җип белән сабын менә булай итеп бәйләргә кирәк, һәм менә чавып яки пычак беләнме, балта беләнме чавып, озынлыгы шулай булырга тиеш. Дип менә шулай итеп өйрәтте. Һәм инде шул ук себеркеләрне дә әбиләргә, бабайларга бүләк итеп бирдек. Юк кына әйбер, кабатлап әйтәм, юк кына әйбер. Әмма ләкин күңелдә бик балага күңеленә иман, шәфкать, михрбан дигән әйбер кирип калды. Әле бит шуның белән бергә ул ничек кенә әйтсәң дә татар авылы ул менә шушы гореф-гадәтләре, менә шушы хезмәтләре белән бергә яши. Әйбет, бу татар авылын саклап калу өчен һәм менә шушы авылда киләчәктә яшәячәк менә шушы яшьләр, шушы авыл кешеләренең күңеленә сеңдерү өчен менә дигән бер алым бит инде ул, әйме. Дөрес әйтәсез. Тагын нинди матур хезмәтләрегез бар? Әйдә сөйләгез әле. Аннан соң Энҗе ханым беләсезме нәрсә, без бик зур басым ясыйбыз гаиләләр белән эшләүгә дә. Гаиләләр белән дә әле менә күптән түгел генә 50 ел бергә торган гаиләләрне зурлап, районның ЗАГС бүлегеннән рәхмәт хаты алып, шуларны өйләренә алып барып, күпчеракта без менә бу авыру чыкканчы, күпчеракта без аларны мәдәният йортларында, шул авылның мәдәният йортларына чакырып, халык алдында бирәдер идек. Зурлыйбыз, эшлидек, шулай итеп тапшыра идек. Ә инде менә быелгысы елда шулай гына өйләренә барып, шулай итеп тапшырабыз. Менә булса да өйдә булган бала бер күрә, белә, менә әкренләп, менә хәзер стратегиябез дибез бит инде, татар стратегия. Менә ул әллә нәрсә түгел ул. Менә шушы безнең хатын-кызларыбызның, ак калфа хатын-кызларыбызның эшләренең менә шуңар ярдәмче булып тора безнең татар конгрессы, ярдәмче дип әйтеп дәрәҗәләрен төшерергә теләмим мин аларның, Энҗе ханым, һәм безнең хөкүмәтебез. Бу эшләрне инде без әллә качаннан алып бара, татар хатыннары, чөнки бик борынгы заманнарга борылып карасак та, хәзерге заманнарга борылып карасак та, ир-атлар барысы да эш эшләгәннәр. Өйдә калган хатын-кыз, әни кеше, баланы әби белән берлектә әни тәрбияләгән. Менә шушы тәрбия, шул ук стратегия инде ул икенче төрле әйткәндә. Хәзер инде бу стратегиябез ул документ буларак һәм рәсми рәвештә расланган безне эшкә рухландырып тора торган төп документыбыз, әйбет төп кануныбыз кебек булып чыга. Әйтегез әле, менә без бит инде күбрәк Ак калфак оешмасында да җитәкчеләр буларак та өлкәнрәк буын кешеләр, әйме? Менә шушы Ак калфак хатын-кызлары, яшь кызларыбызны, әлегә алар инде күпмедер күләмдә гаепләп тә булмый. Аларга ничектер гореф-гадәтләрдә кирәкми кебек, яшьлек вакытында икенчерәк кызыксынулар, әйме? Ләкин аларның күңеленә, үз аңына әкренләп менә сеңдерә барсаң, алар киләчәктә барыбер шушы эшкә тартылачак. Ләкин менә шушы күңелгә сеңдерә торган кешеләр кирәк. Сездә менә бу эш ничек бара? Бик дөрес әйтәсез, сез бик дөрес һәм бик акыллы сүз әйтәсез сез. Тормыш алмашып бара. Табигать алмашынган шикелле, тормышта да шулай халык арасында да менә буыннар да алмашынып бара, буыннар да алмашына, сүзен таба алмый тора. Буыннар да алмашынып тора. Шундый вакыт җитте хәзер. Менә безнең ак калфакларның чын-чынлап аяк терәп эшли башлаганнарына 5-6 ел бит инде, имеш шулай бит. Дөрес әйтәсез, без әкренләп улыгаеп киләбез. Беренче буын улыгаеп килә. Без үз урыныбызга яшьләрне калдырырга тиешбез. Менә шул максаттан, мәсәлән, Биектау җирлегендәге Ак калфак оешмасында без күбрәк яшьләрне алырга тырышабыз. Анда хәзер безнең оешмада, безнең Ак калфак оешмасында яшьләр өлкәннәреннән барып 1000 генә барында. Әле безнең 50гә җитмәгән кызларыбыз, 40-45 яшьлек кызларыбыз, яшь ханымнарыбыз эшли анда. Гомумән ничәләп кеше сезнең оешмада? Безнең советта 8 кеше район буенча. Һәм яңадан безнең авыл җирендә җирлекләр бар, аларның үзләренеке дә ярым. Шул ук җирлекләрдәге оешманың җитәкчесе, шулай ук безнең район советында бер-бер әгъза булып тора. Менә бу
район күләмендә бу хатын-кызларны теге әйттегез бит әле тапшыру башында авылда яшәп, авылда эшләүче хатын-кыз ничек җыер икән дип. Менә аларның бит чынлап та һәрберсен район үзәгенә җыерга кирәкме? Или сезнең мәдәният йортына җыерга кирәкме? Сез үзегезнең авторитетыгызны менә бу ханымнар арасында район күләмендә ничек саклыйсыз? Инде мәгәен шул эшне җиренә җиткереп эшләгәнлек беләндер дә инде ул. Бердән җитәкчеләр арасында да дәрәҗә барлыктан да кул астында эшләүче кешеләр күрәбез. Үзең үрнәктә булырга кирәк бит әле. Шунлык белән мәгәен алар мине санлап тора торганнардыр дип беләм. Һәм сүз җаена шуны әйтәсем килә, минем кызларым бик булганнар. Бер сүзгә дә каршы килмиләр. Үзләренең дә фикерләрен, яңа идеяларны әйтәләр алар безгә. Без менә очрашып, ай сайын утырышлар үткәрәбез. Һәм безнең утырышларның күбесендә башкарма комитетының социаль эшләр буенча урынбасары Ринат Рәшит улы катнаша. Ул да үзенең фикерләрен әйтә. Менә әле ул миңа әйтте, Гөлсинәпа 21 елдан авыл тарихларын эшли башларга кирәк диде. Безнең хәзер авыл тарихлары язылды. Биектау районында һәр авылның тарихы язылды. Һәр авылның мәдәният йортларының тарихы язылды. Һәр авылның китапханә тарихлары язылды. Олуг шәхесләре турында китап чыкты. Ике томда чыкты инде. Менә хәзер Гөлсинәпа чираттагы эшебез безнең авылларның тарихларын язу булыр диде. Менә безнең төп максат киләсе еллардан башлап Алла бирсә, дөньялар матурланып, тынычланып китсә, шул эш булып торачак инде. Менә сезнең эшләгән хезмәтләрегез бик күбәй бит. Менә мин әле карыйм, монда кул эшләре белән дә бик күп шөгыльләнәләр бит. Бу электән без буларны нәрсә дип әйтәйдек әле? Крама. Менә шушы крамаларда бу бит инде әби бабайлардан калган безнең бик матур үрнәкләребез. Хәзер әле алар киресенчә яңадан модага кирип киттеләр. Шулай да Гөлсинә ханым, үзегезнең иң яратып үткәрә торган бәйрәмегез бармы? Алдап кына менә шул дип әйтә алмыйм. Балалар бакчаларындагы балалар белән эшләргә яратабыз без. Менә без инде бик күп, без инде елдан артык элек үткәрдек инде яшь кызчыкны татар малае дигән бәйгеләр бездә узып бетте инде. Әле кабатлап әйтәм инде яңадан шул быел гына туктап торалар. Ләкин без аны дәвам итәчәкбез, чөнки буыннар алмашына, сез әйткәнчә, буыннар алмашына балалар үсеп бара, чыгып баралар. Шул. Анасын безнең менә шул бәйрәмне бик яратам дип кына мин сезгә бастырып та әйтә алмыйм, чөнки барысын да яратабыз. Ни өчен? Чөнки без аңар бөтен күңелебезне бирәбез. Менә сез менә әлегә бу фоторәсемнән Крама дип әйттегез бит әле. Безнең бит инде республикабызның ак калфагы ел сайын шәһәр көнлек, берәр көнлек күчмә утырышлар үткәрә һәрбер районда. Безгә анда күп әйберләр бирәләр. Инҗи ханым, бик күп әйберләр. Без аннан бик күп әйберләргә байып кайтабыз. Һәм без аны үзебездә генә менә башыбызда, күңелебездә генә калдырмыйбыз. Без аны үзебезнең җирлеккә алып кайтып мөмкинлекләрен күрсәтәбез. Һәм шул ук чиракта үзебезнең җирлектә булган әйберне дә шул ук регион бүлек ниләргә, районнарга күрсәтәбез. Менә бу сез әйткән күрсәткән рәсемдә, менә бу Тукай районында безнең Биектау районының кызы, Аккалфак кызы, шунда крамалар тегеп күрсәтте. Менә аның өстендәге күлмәге, алъяпкычы, баш яулыгы, артындагы менә бу чигелгән әйберләр, каршысындагы булар, барысы да Илмир эшләгән әйберләр. Менә без дә шулай үзебезнекен күрсәтәбез. Аннан безнең районыбызда иң беренче эш булып бишек туйлары булып, бишек туйларын менә иң беренче бала ничек кайта, аңар ничек итеп исем кушканнар, хәзрәтләрне ничек итеп чакырганнар, балалар, күрше балалары ничек кергән, аларга чәйләр эшергәннәр, күчтәнәшләр биргәннәр бала кайткан шатлыктан дип. Менә андый әйберләрне бик күп үткәрәбез без. Әле менә күптән түгел генә анасын казымәсе үткәрдек. Беләсезме, Илмира ханым, хәзер менә казымәләрен күп чиракта күрсәтәләр, сәхнә киемнәре киеп. Шулай бит, ялтыравыклы күлмәкләр, алъяпкычлар, яулыклар. Без алай үткәрмәдек. Без эш киемнәреннән барыбыз да менә рәхим итеп карагыз. Эш киемнәреннән барысы да беренче менә чалган вакытыннан башлап, менә шулай иттереп күрсәтеп, мамыкларын йолкып, эш башларын чистартып, барысында һәм чишмәгә алып барган вакытта ике кызыбыз йолкынган каз мамыкларын юлларга сибеп тә бардылар. Халык чыгып карап торды. Шуларны шундый матур күңелле эштәлекле һәм хуҗабикә безне шулпалы бәлеш белән сөйләде ул көнне. Бик күп иттереп. Менә бит шундый матур юлабыз бит. Менә бу бер ара ничектер ул инде
килеп җыелышып казларына юл кыйлар, шуның белән эш бетә иде, әйме? Менә соңгы елларда авылларда хәзер шушылай итеп каз өмәләре кире кайта бит. Менә матур бит бу бәйрәмнәр, әйме? Алайса инде ул каз өмәсе безгә сүнгән йолдызлар спектакленнән генә шуны карап кына белә идек без бу әйберләрне, әйме? Ләкин менә шушы сезнең кебек ак калфак хатын-кызларның шушылай өмәләрне кире кайтаруы, ул бик матур күренеш бит инде бу. Анасы менә республикабыз оештырган, шул конгресс оештырган тарихта без излебез дигән конкурста да катнашып, безнекеләр шулай ук призлы урыннар алдылар. Безнең үзебезнең район хакимияте безнең оешманың эше белән бик кызыксына. Без кая гына район күләмендә берәр нәрсә үткәрәбез икән, аңар чакыру кагазы бирәбез. Ул әгәр дә мәгәр республика тирәсенә чыгып китмәгән булса, район эчендә генә булса, ул килә карый һәм бик канәгать булып зур рәхмәтен халык алдында безнең оешмага әйтә. Бу бит зур плюс. Менә мин сезгә шул сорауны бирмәкче генә идем. Сезнең хатын-кызларның шушлай калфакларын киеп, читекләрен киеп, матур итеп киенеп, төрле чаралар үткәргәнен ирләр карап торып, ирләр көнләшмиме сезнең шушлай актив булуыгыздан диеп? Юк, көнләшмиләрдер, яраталар гына. Юк инде, үзе дә кушылып иргә җитәкче кеше димәк көнләшми, хуплап кына тора дигән сүз. Анасын менә безнең районның кызлары, яшьләре республика оештырган бәйгеләрдә катнашалар. Әле менә үзем күптән түгел генә татар сүзе бәйгесенә үземнең ике әсәремне язып, сөйләп җибәрдегез. Укып җибәрдем. Үзем дә шулай катнашам инде. Менә шулай иттереп без яшибез, эшлибез, инде ханым. Менә бу татар сүзе дигән конкурста нинди әсәрләр белән катнаштыгыз? Әмирхан Еникинең Кем җырлады дигән әсәреннән изек укыдым һәм Харрис Аюповның Гармон дигән поэмасыннан бер изек укып җибәрдем. Яңадан инде шунда да әйтергә телим, безнең район хайран гына анда чыгышлар ясады, катнашты. Бу бик әйбәт бит инде. Димәк, безнең халкыбыз менә шушындый әсәрләрне тыңлауга, үзе аларны сөйләүгә сусаган дигән сүз. Бер заманны бит ничектер шигырьләр сөйләүдә, нәфис сүз осталары, чыгышлары да бик кимегән иде, әйме? Менә хәзер концертка барсаң да, ниндидер бүтән берәр кичәгә барсаң да, шунда шигырь укысалар, яисә берәр әсәрдән үзек укысалар, халык рәхәтләнеп, тәмләп шуны тыңлап утыра. Бик матур күренешләр бу. Миңа гармон җитмичиттә. Юлларымда ятар таң нуры, яңрасын иде Европаның уртасында татар гармоны. Яңрасын иде бер минутка Европада арча сарманнар. Үзмез торыр иде татар егетләре, сугышларда башын салганнар. Үзгәләнә гармоннары илнең. Халык җаны димәк буш түгел. Әйтер сүзем бит ул гомер буе гармоннарга җырга салды гел. Буш була алмый бүген халык җаны. Шуңа карап гамәл кылына, кемдер җиргә кулыш күтәргәндә, гармон ала татар кулына, гармон ала татар. Җилкендерә эшләрендә җаны булганны. Килер булып күтәрелә юллар, җиңеп кара шундый моңнарны. Мәйданнарга гармон чыга. Ялганнарга каршы ятларның кылычларын бер читтәрәк торсын, гармоннары барда татарның. Үзгәләнә гармоннары чырның, күңелдәгем әйтеп, илдәгем бәйрәм генә булыр иде җирдә. Тыңласалар гармон моңнарын, тыңласалар татар моңнарын. Гөлсинә ханым, менә киләчәктә дә шушлай иҗат белән кайнап, шушлай ак калфак оешмасының тормышында кайнап яшәргә ясын сезгә, әйме? Һәм әлбәттә тапшыруыбыз ахырында инде безнең 2021 елга аяк басабыз бит. 20 ел бик катлаулы булды, ләкин ул күңелсезлекләр турында бүген сөйләшәсе килми. 21 елга иң зур теләгегез, иң зур хыялыгыз сезнең нәрсә? Иң зур теләгем, Энҗе ханым, барыбызга да, бөтен кешегә, җир шарындагы барлык кешеләргә дә иң элек саулык телим. Телим барысына да тигезлекләр. Телим матур тормышлар. Кайгы хәсрәтсез яшәсәк иде. Бер-беребезнең начарлыкларын күрмичә, бер-беребезнең бары тик матур якларыбызны гына күреп, бер-беребезнең хәл әхвәлләрен сорашып яшәсәк иде, аралашсак иде, һәм иң мөһиме үзебезнең милләт татар кешесе икәнебезне онытмыйча, уялмыйча, тартынмыйча, менә мин бит татар милләтеннән, мин бит мөселман кешесе дип яшәргә безгә киләсе 21 ел насыйп булсын иде инде. Һәм алдагы елларда да шундый матур теләкләрне теләп калам.
Амин. Менә сезнең шул кадәр матур теләкләрегез, алар барысы да кабул булсын. Һәм менә шундый матур нотада без бүген үзебезнең тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Безгә конгрессыбызга килеп, шушы дөнья студиясендәге тапшыруыбызда катнашуыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә очрашып, күрешеп торырга насыйп булсын. Матур эшләр, матур тормышлар теләп калабыз сезгә. Шакырганыгыз өчен үзегезгә дә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез студиядә кунак бар тапшыруын карадыгыз. Бик матур теләкләр белән бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Студиябездә кунакта бүген Биектау районы Аккалфак татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе Гөлсинә Шакирова иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Барыгызга да саулык, исәнлек теләп, сау булашабыз.